Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İmanның кеше тормышында урыны бик зур. Иман ул ышану. Хәтта кешенең яшәвенең, барлыкка килүенең мәгънәсе дә иманнан тора. Коръәннән билгеле булганча, Аллаһы Тәгалә безнең җаннарыбызны яраткан вакытта, яратканнан соң җаннарыбыздан сораган булган: "Аласту би раббикум" дип. Мин сезнең Раббыгыз түгелме дигәч, барлык җаннар да иман китергән: "Әйе, син безнең Раббыбыз" дип. Менә шуңа күрә сабый бала нинди гаиләдә туса да, мусульман гаиләсендәме, мусульман булмаган гаиләдәме, диннән бик ерак гаиләдә туса да, ул бәлиг булганча хәтле иманлы, фитри иманлы дип санала. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейһиссәламның әйткән сүзләренә караганда, әтисенең, әнисенең тәрбиясе белән инде ул мусульман да булып китергә мөмкин, христиан динендә дә булырга мөмкин, яһуд динендә дә яки динсез дә кеше булырга мөмкин. Шуның өчен инде без әти-әниләр буларак үзебезнең балаларыбызны кечкенә вакыттан ук иманда тәрбияләп үстерсәк иде. Әти-әнинең дә иң беренче төп максаты баланың теле ачылган вакытта "Ла илаха илляллах Мухаммад Расулаллах" дигән сүзләрне өйрәтү. Бу сүзләр иман кәлимәсе, аның мәгънәсе Алладан башка икенче илаһ юк, Мухаммад алейһиссәлам Аллаһның илчесе, пәйгамбәре. Мусульман кеше иң төп булган әйбер шуңа ышанырга тиеш. Һәм зур галимнәрнең әйтүе буенча, иман дөрес була шул вакытта, кайчан "Ла илаха илляллах Мухаммад Расулаллах" дип ул тел белән әйтә һәм күңеле белән, калбы белән шуңа ышана. Ә инде гамәлләр кылып, ул иманын ныгыта. Менә бүген көндә шундый сораулар тудырга мөмкин. Кайбер егетләр, кайбер кешеләр әйтәләр: "Кеше намаз укымый, ураза тотмый, ул инде мусульман түгел" дип әйтәләр. Алдан әйтелгәннән аңлашылганча, әгәр кеше Аллаһның барлыгына, берлегенә, Мухаммад алейһиссәлам аның илчесе, пәйгамбәре дип таныса, ул кеше иманлы була. Андый кешене без имансыз дип әйтә алмыйбыз. Әгәр дә намаз укымый икән, ул әле иманнан чыгып китмәгән, ул бик зур гөнаһлы була. Әгәр дә шул вакытта ул әйтсә, намаз кирәкми, намаз укымасаң да була, намаз инде физкультура гына дип әйтсә, намазны кире какса, инкар итсә, менә шул вакытта кеше, Алла сакласын, кафир була. Әгәр дә ул әйтә икән, менә иншалла намаз укыячакмын, тегенди сәбәп, мондый сәбәп дип, бу кеше зур гөнаһлы була, ләкин имансыз булмый. Менә бу әйберне без дөрес иттереп аңларга тиеш. Чөнки имансыз булу ул бик куркыныч. Имансыз кешенең Аллаһ Тәгалә дуасын да кабул итми. Имансыз кешенең Аллаһ Тәгалә изгелекләрен дә кабул итми. Имансыз кешегә никах та укып булмый. Имансыз кеше дөньядан китсә, аны искә алып, Коръән укып, дуалар кылып, Аллаһ Тәгалә ул кешенең гөнаһларын гафу итсәң иде дип тә сорарга гөнаһ була хәтта. Әгәр кеше Аллаһка ышанмаган, пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейһиссәламның пәйгамбәр икәнлеген танымаган булса, кыямәт көнендә андый кешегә инде җәннәт юк. Шулай белгәнебезчә, мөхтәрәм җәмәгать, иман ул ышану. Менә бу "Ла илаха илляллах Мухаммад Расулаллах" дигән кеше, ул инде иманның башка шартларына, башка баганаларына да шын күңелнән ышанырга тиеш. Бу, әлбәттә, беренчедән Аллаһның барлыгына, берлегенә, фәрештәләрнең булганлыгына, изге китапларның булганлыгына, Аллаһның илчеләре, пәйгамбәрләре булганлыкка, кыямәт көненең буласына, үлгәннән соң терелүгә, һәм шулай ук тәкъдиргә дә иманлы кеше ышанырга тиеш. Кайсыр вакытта була, кайбер кеше әйтә: "Мин инде Аллаһка ышанам, но үлгәннән соң терелүгә
ышана алмыйм ди. Яки кем аның әйләнеп кайтканы бар, дөнья бетәчәкме, ахыр заман булачакмы дип, яки мин фәрештәләргә ышанмыйм дигән кешеләр бар. Алла сакласын, әгәр кеше ачыктан-ачык шуларның берсенә, 6 шартның берсенә ышанмаса, бу кеше дә иманнан чыга. Мөселман булдык икән, без бу әйберләргә ышанырга тиешбез һәм изгелекләр кылып, иманыбызны ныкларга Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә насыйп итсә иде.